Хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз, нәни дусларыбыз. Без үзебезнең әкияти кичәбезне дәвам итәбез. Һәм инде вәгъдә ителгәнчә, сезгә бүген Абдулла Алишның Сер тотмас үрдәк әкиятен тәкъдим итәбез. Борын заманда башы бүрекле, аягы төкле бер үрдәк булган. Ул үзе сайрый белмәсә дә, күргән бер кошына, хайванына, йырткычына озак итеп яңа хәбәрләр сөйләргә ярата икән. Тегеләр аның сүзләрен тыңлый ары бетәләр, я бөтенләй тыңламый ташлап китәләр икән. Ишеттеңме бер яңа хәбәр? Сиңа гына сер итеп сөйлим, дип башлый икән ул үзенең сүзен. Бердән бер көнне йорт хуҗасы үзенең этен ияртеп, корыш балтасын биленә кыстырып, урманга киткән. Йортындагы һәрбер кош-кортына: "Өйдә юклыгымны берәүгә дә әйтмәгез, сиздермәгез, уяу булыгыз" дигән. Нигә белдермәскә кушты икән? Дип үрдәк йөдәп чыккан. Ләкин ни өчен икәнен һич кенә дә төшенә алмаган. Кош-кортлар хуҗаларыннан башка бер кич кунганнар, берни булмаган. Икенче көнне дә кайтмас бу дип, алар хуҗаны чакырып кайтырга берәрсен җибәрергә булганнар. Син очасың да, син йөзәсең дә, син йөгерәсең дә, син генә бар инде дигән алар үрдәккә. Ләкин берүк нишләп йөргәнеңне, кемне эзләгәнеңне берәүгә дә белгертәсе булма дигәннәр. Үрдәк күнгән. Ярар, сезнең хакка гына барсам барырмын инде дигән ул. Иртән торгач та үрдәк уйлап нитеп тормаган, тамагын туйдырган да юлга чыккан. Башта ул канатларын кагып очкан, оча-оча бер елгага барып төшкән. Ишкәкләре, тәпиләре үзендә булгангамы, аптырамаган, йөзеп тә киткән. Елга уйлап озак йөзгәч, корыга чыгып, тәпи-тәпи дә йөгергән. Бара-бара куе бер урманга килеп җиткән. Төрле тәмле җиләкләр, симез бөҗәкләр ашый-ашый урманга кереп тә киткән. Үрдәк күбәләк куып йөргәндә, аның каршысына бер керпе килеп чыккан. Һәм аңа сүз дә кушкан. "Кая барасың?" дигән ул аңа. Үрдәккә инде шул гына кирәк тә. Юл буе бер дәүдә очрамаганга, берәү дә җәйлеп сөйләшмәгәнгә, аның бик эче пошкан булган. Иптәшләренең әйткәннәрен дә онытып, сүз артыннан сүзне тизергә тотынган. Урманда утын кисүче хуҗабызны эзлим. Җитмәсә, этебез дә аңа ярып киткән иде. Хәзер йөз җирне саклаучы берәү дә юк. Аларны чакырып кайтырга иптәшләрем мине җибәрделәр дигән. "Синең өең еракмы соң?" дигән керпе. "Анда симез тышканнар, усал йыланнар юкмы?" дип тә сорап куйган. Аның үз хәл, бик нык ашыйсы килгән. Бара-бара аның каршысына көлтәдәй койрыклы бер төлке килеп чыккан. Теге дә ахмак бит, моңа да сүз кушкан. "Багалмакай, матур апакай, минем хуҗамны күрмәдегезме?" дигән. Янында эте, кулында балтасы да бар иде, дип тә өстәп куйган. Хуҗасыз һәм этсез өйдәге хайваннарның тынычсызлануларын, алардан башка куркуларын да сөйләп биргән. "Шибәрләрнең шибәре, гәүһәрләрнең гәүһәре, күрдем мин аны" дигән төлке. Янында кәкре койрыклы эте дә, белендә корыш балтасы да бар иде, дип өстәгән. Үрдәкне үзе белән ияртеп тә алып киткән. Алар бик озак барганнар һәм куак белән капланган елга буена килеп туктаганнар. Шунда төлкенең оясы буенда балалары уйнап йөриләр икән. Алар: "Әни, безгә азык алып кайттыңмы әллә?" дип, аның тирә-юнен сырып та алганнар. Ә ул авызын йырган килеш үрдәккә төртеп күрсәткән. "Менә бәбкәләрем, сезгә тәмле үрдәк ите" дигән. Һәм шул минут үрдәкне буып балаларына бүлеп тә биргән. "Үрдәк ите бигрәк тәмле була икән" дип, алар авызларын ялый аны ашап та ташлаганнар. Ләкин туймаганнар, аналарыннан тагын сораганнар. "Хәзер бәбкәләрем, мин авылга барып кайтам. Бер юлы берничә үрдәк алып кайтырмын" дигән төлке. Балаларын калдырып, авылга киткән. Бер сер тотмас үрдәк аркасында бу хуҗалык тәмам туздырылган булыр иде. Ләкин хуҗа уяу кеше булган. Дошманнарына каршы һәр җирдә киртә куйган. Куян рәшәткә арасыннан үтә алмаган, кире борылган, аю бәрәңге базына төшкән. Бүрегә дә сарыклар эләкмәгән.
Хуҗалык абзарына ул бөтенләй дә керә алмаган. Төлке хәйләкәр булса да, сыза алмый калган. Үрдәк ите ашыйм дигәндә генә капканга эләккән. Ә хуҗа кайткач инде аның кирәген биргән. Тагын берничәне тоткач, толып тектерермен дип, тиресен киптерергә амбарга элгән. Хайваннар эшнең нидәлеген хуҗага сөйләп биргәннәр. Сер тотмасны шундый зур эшкә кушуларына алар да бик нык үкенгәннәр. Кадерле дуслар, бүгенгә әкиятебез шушының белән тәмам. Инде алда сөйләшенгәнчә, үзегезнең тәкъдимнәрегезне, ишетергә теләгән әкиятләрегезне безгә комментарийлар рәвешендә язып калдыра аласыз. Ә без инде үз чиратыбызда матур образлар өчен Мадина Юрстайл хатын-кызлар киеме кибетенә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Ә бүгенгә мин Резида Сафина сезнең белән саубуллашам. Киләсе җомгага кадәр. Пока-пока.